жыл хуғыштан соң 2 жыл Сталин бабай не берді, приказ 23-24-лер тағын действительный армияны 2 жылда тағын қызмет етелер. Біз 2 жыл тағын 3 жыл хуғышта болдым бұна мен. 2 жыл қызмет еттім Германияда. Старшина рота болып, ұзақ уақытта болдым мен. Қазір мен айтамын, бір жыл қызмет етерге барыға, ету я қосалар, я өздері исраф етелер. Армияға бар бойлар. Армия бет кішіні тәрбиялай. Шул қаттым. Қадыр білмеймін, несіктік үлгәрі шул қаттым айбатына бет. Кішіні кіші ясай. Фейзулла Арсланбек улы Биктимиров, һугыш һәм хезмәт ветераны. Кызыл йондыз 2 дәрәҗәләге Бөек Ватан һугышы ордендары кавалеры. Һугыш мине һәм тистердәремдә егет корына тиз yetkirде, дип һүдән башланы олы яугыр. Туган ил язмышы өчен яуплы булырга бөтә тәрәнлеге, еттилеге менән аңланык. Дошманды еңү хакына бөтә каһарманлыктарга әзер инек. Туган илебезгә фашист ябырылганда Фейзулла Биктимировка нибары 12 генә була. Күңеле менән фронтка ынтылһа ла, ФЗОны тамамлап кайткан егетте һәм уның яшьтәшләрен колхоз җитәкчелеге ялан эшләренә ибәрә. Март айында 42 елда бак Павловский берделәр да авылдан 14 бала кеттек. Бер өйдән үзебез 4 бардык. Миннән олы агай Брестский крепостьтайым. Брестский крепостьны беләсез, сразу бомбить етті. Алар шунда бітті. Шуннан соң Атайды алдылар. Ол Сталинградский битвада. Ол яраланды, арка һөягынан 5 хәдер алган. Ол Новосибирскийда 3 жыл госпитальдә ятып. Мин 47 ел кайтканда шул әкренләп кына йөргән, шуннан одаклашаман үлде. Шуннан 23 елгы икәш. Тоже Сталинградский битвага леккән. Ол тоже ранен булып, озаклашамады, ул да үлде. Фейзулланың яугырлык тормышы 1942 елдың язында инженер-сапердар ротасында башланып китә. Хәүфле һәм яуаплы хезмәткә өйрәтүче махсус курслар да булманы. Без яшь елкенсә катмарлык механизмнарда олырак, тәҗрибәлерәк солдаттардан өйрәндек, дип хәтер йомгагын артаган тагатты ветеран. Шул ук елда 17 яшьлек егет взвод командирының ярдәмчесе итеп айлана. Сапер бер табагына яңгылышады. Больше яңгылышмай, бер табагына шул. Танкларга без закреплен. Һәр бер танкда 4-5 саперлар без. Танки саперсыз бармай, потому что олар курка. Как барып битте, аларда разведка биргән, ней? Мына шул юлда, шул жердә заминированы. Хәзер без танкларда барабыз да, хәзер танк шып туктый. Туктайда без икершеп төшәбез да, уже разминировать опять вперед. Аларга юлды без асып бирәбез. Шулсы не за что шартлайым. Минаның кайда утырганын белергә. Минаның үзә тимәбез. Теге нейне алабыз. Взрывчаткасын. Шартлата торганын. Ныгынмаган билдәре һалып китһә лә, был авыр, секунд һайын гомерен кыл өстендә булган хезмәтте тырышып тарта солдаттар. Фейзулла иптәшләре менән бергә көн һайын тиерлек авыр заданиягә сыга. Бихисап тапкыр дошман тылына инеп, тимер юлда минага тотып, Биктимировтың төркеме фашистның әллә күпме бронепоездын туктаткан. Каһарманлыгы өчен өлкән сержант 2 тапкыр орден менән бүләкләү исемлегендә була. Әмма җитәкчелек нишләптер ул сакта батырлык өчен һәм хәрби казаныштар өчен медальларын тапшыру менән генә сикләнә. 1945 елдың февралендә Фейзулла Польшаның Кепнец исемле авыл эргәһендә дошман тылында үткәргән инженер разведка өчен Кызыл йондыз ордены менән бүләкләнә. Еңгән көнен Берлинга барып бетеп, Берлинда хушты бетереп, Берлиннан
анда қалдырылар бізді неде бір Гримма деген бәлекегіне шәһәрде. Шул шәһәрде немецлердің воинский частьларының нелері болған енді. Тұраплары, казармалар болған. Бұл уақытта техника бит жоқ. Теге кавалерийский дивизия ма тұрған болған. Теге от тұра тұрған үйлерге біздің танкылары кіртіп тұтырдылар. Казармалары бізге қалды. Шунда байрам еттік біз. Шунда байрам еттік. 3 күн байрам еттік. Биктимировтың күп яудаш достары һугыш яланында ятып кала. Утлы яудан имен аман сыккандардың береһе Фейзулла Арсланбәк улының хәрби хезмәте һугыштан һуң тагы 2 елга озайтыла. 1947 елда гына Янтөягә Әшәй төбәге Ташлы авылына кайтып җитә. Һәм 24 яшендә Бәләбәй авыл хуҗалыгы техникумына укырга ине. 2 ел укыным. Шунда оқыған вақытны диктант жаздыралар. Яшлар burasın әмият етпейлер. Незек жоқшы. Қазір біздің диктаторларға теге преподаватель кетіп көрсете бит. Кім несек жазған? Дәрісте хабар ете, оглашайды да. Вот ты соғыш ветераны дей, 3 жыл соғышта болған Биктимиров Файзулла дей. Ну что скажешь ты? Ошибкасы бар дей, ошибкасы жоқ түгіл. А вы же дей, со школьной скамьи дей, как вам не стыдно дей, скрылся шпиаж. Вы только же окончили ведь ты. А вот ты, когда 3 года на фронте был, ты еще 2 года служил, да. Шулай итеп бер заман окудан кайтып килгәндә үзенең командирын осрата. Осрашу шатлыгыннан яугирдардың баштары күккә тия, һөйләшеп хәбәрдәре бетмәй. Сыгышы менән Харутау егете эш менән килгән икән, Бакхан Бәләбәйдә киномеханиктар әзерләүсе курс асып ибәргән. Һәм Фәйзулланы ла ошо курска үгетләй башлай. Школа киномеханикка күчтем. 8 ай укып, анда удостоверениелар алып, нелер менен направить иттилер Федоровка районына укып беткәч. Федоровка районында эшләдем мин, киномеханик булып, авыл сайын йөрдем, кино күрсәттем. Шуннан мин гел алдынгы киномеханик Башкортстан буенча гел алдынгы булдым. Гел зур собраниялар, конференциялар була иде. Ай сайын дигән шикелле. Уфага конференцияга бардык. Уфага конференцияга баргач, начальник управления кинофикации говорит: вот ты из Федоровского района, да, киномеханик Биктимиров, ты награждается, да, автомобилью, да, кино, да, передвижный автомобиль кино. А второй, да, Шаранского района, фамилиясын опять рыттым, шул. Башкортстан буенча без икебез ең бірінші орындар алып, автокино билет белән награждация иттек. Хәзер Федоровкага кайтып, җиткәч хәбәр килә. Мига башкачны вручать итте сразу. Машинаны килеп алыгыз. Шуннан шофер табып, шофер белән барып, машинаны алып кайтып, Федоровкада автокино передвижкада машина белән йөреп килә күрсәттем. Эшлекле каһарман кайда ла эшләһә, хөрмәт һәм ихтирам казанып яшәй. Урмансылыкта ла һынатмай, егәрле ир һәр өлкәдә макталып, югары күрһәткечләргә өлгәшеп эшләй. Федоровка районыннан гаиләһе менән Стәрлебаш авылына күсә. Яухәре менән 4 балага гомер биргән. Минем балаларым 3 улым бар. Сәүле итән әле, бер кызым бар. Устай итән. Әби булганга 18 ел кадәр. 18 ел брудым. Якында гына икенче улларым тора.
Алар келін білән бек әйбәт, келініміз де әйбәт. Оларға барып, оларда ошап, оларда ішіп, оларда мұнша кіріп, оларда етіп, биш олар қарайынды мені. Файзул абысы біздің районда ең үлкені бола өтінді. Бұйыл октябрьда, 15 октябрьда 95 яш тола. Районда қалдылар всего 11 гына ветеран біздің. Бик, конечно, бізге қиынында, что олар кетедер еллап. Былтыр 9 майға жайылған 19 кіші, бұйыл уже 11 гына. Файзул абзыға, оның турысына айтырға ол нық активный абзый. Нық мотор сели балаларны ярата, балалар білі шешіға ярата. Бақытты деп есаблеп өтіп. Нықта бақытты. Бақытты болмаса, суғышта есап қолмаса демей. Меңа қорта деймер, қорта деймер, әдейлер, әлейлер, тілегенлер. Шөкер, уның өсөн йән атып торган балалары, йән-йәнсәрләре янында, Стәрлебашта яшәй. Улар эргәһенә көннә кәмендә 3 тапкыр барып килә олы һалдат. Бердән буындар өсөн бәрәкәтле хәрәкәт, икенчесеннән балалар менән хый-нимәт артында аралашу кадәре. Өченчесеннән 95кә аяк басканда ла үз аллы тормыш алып баруы канатландыра Фәйзулла Арсланбәк улын. Безнең тыныс тормышыбызга тоз өлеш индергән ветераныбыз Фәйзулла Алатай. Гелән шулай һалдаттарса өйдә басып йөрүгеҙҙе ташламағыҙ. Рухыбыҙҙы күтәреп, иҫән һау торығыҙ тибеҙ.